Зәй туган як тарихын өйрәнү музее коллективы кызыклы шәхесләр белән очрашулар оештыруның төрле юлларын эзләй. 16 октябрьдә биредә Казан Федераль университеты доценты Ойрат Бикбулатов белән очрашу узды. Ойрат Шамиловичның Зәйгә беренче генә мәртәбә килүе түгел, бу юлы да иҗади очрашу уздырды ул. Күп кырлы шәхес белән очрашу бәхете шәһәребезнең беренче мәктәбе укучыларына елмайды. Увидеть людей, детей в данном случае. Укучылар, яшьләр белән очрашу һәр вакыт минем өчен кызыклы. Алар яңача уйлый, фикерлей. Нәкъ менә бәлки шушы укучылар киләчәктә Зәйнең данын еракларга ишеттерер. Миңа аларга киләчәккә дөрес юнәлеш бирәсем, рухландырасым килә, ди Ойрат Бикбулатов. Ойрат Бикбулатов шагыйрь, журналист, сценарист, документаль фильмнар авторы, филология фәннәре кандидаты, Россия журналистлар берлеге әгъзасы. Ул 2010-2017 елларда Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясендә милли тапшырулар хезмәте редакторы булып эшли. Шактый журналларда рус журналистикасы тарихы буенча шигырьләре һәм фәнни монографиялар җыентыгы басыла. Әңгәмә форматында узган очрашу укучыларда яңа хис-кичерешләр һәм тәэсирләр калдырды, иң активлар хыялланырга, мөмкинлекләрне үстерергә өйрәтүче китапларга ия булды. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.